Дәүләт думасына интернет телевидение реклама игланнар аша үз хезмәтләрен тәкъдим итүче күрәзәчеләр һәм экстрасенсларны мошенникларга тиңләү турындагы канун проекты кертелде. Сәбәбе полициягә шикаять язучыларның саны кискен арткан. Бу нәрсә белән бәйле? Эфирдә таяну нуктасы тапшыруы. Исәнмесез? Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр аша җиткерә аласыз. Кызылга басып килешмәүгезне, яшелгә басып килешүгезне ак битарафлык нейтралитет билгесе. Иң беренче сорауны һәммәгезгә дә бирәсем килә, ничек кабул итәсез менә шушы канун проектын? Фарис әфәнде, сез бит күп еллар үзегез дә шушы газеталар аша игълан биргән кеше. Булар ничек карыйсыз? Мин дөрес дип карыйм менә нидән әйме. Чөнки мин 93 елдан бирле лицензия белән эшлим. Һәм сертификат белән. 5 елдан 5 елга сертификатка укырга барам, укыйм. Һәм лицензия белән эшлим. Кирәк дип уйлыйм мин моны. Мин киресенчә рәк уйлап торам әле. Хәзер менә анда игълан бирүчеләр бик күп иде. Әлбәттә бу сезгә кагылмый, Фарис әфәнде. Сезнең дипломыгыз, ниндидер уку йортын бетергән кәгазьләрегез бар. Менә газеталарда күренгәнчә, ул реклама язаларда бер сеанстан мин сезне төзәтәм, терелтәм диләр. Бер сеанс белән кешене бер вакытта да терелтеп булмый. Мин инде дипломлы целительләр турында әйтмим, дипломсыз менә әбисеннән әнкәсенә күчкән, әнкәсеннән кызына оны гына күчкән, менә шундый дәвалаучылар турында әйтүем. Шуңа күрә бер мәртәбә укол кадау белән ниндидер авыруны җиңеп булмаган төсле, бер генә сеанс белән авыртуны алып атып булмый. Чөнки авыру, бу авырту, әгәр дә, ягъни мәсәлән, бозык аша керә икән, ул кешенең башта энергоинформацион кырын, җиде энергоинформацион кырын үтеп, шуннан соң гына физиктән дә чагылыш таба. Ә аларны төзәтү өчен шактый күп 3 сеанс белән дәвалаучы. Димәк, сезнең иң мөһиме шушы яңалыкта бөтен кеше дә беренче тапкырдан гына ярдәм итә алмый дигән шушы алдыгыз сез шулай бит. Ә бит анда бит бик күп төрләр бар. Бозыннан, күз тиюдән, анда бик яхшылары да бар. Анда тәмәке тартудан туктатам, анда күп ашаудан, алкоголизмнан һәм чыннан да булыша дип әйтүчеләр дә бар. Бу зур бизнеска әйләнеп бармыймы? Чынлап тора бу бизнес бер бизнеска әйләнеп бара. Бу закон күптәннән кирәк иде. Менә бу халыкның ничектер авыруы, менә сез әйткән ул сездә хаклы. Ул менә халыктан чыккан элеккеге сәләтле чын халык табиплары, аларга реклама кирәкми, аларга җиткә белдерү бирмиләр. Менә аны кайдадыр курслар үтеп, ниндидер әпән төпән нәрсәдер укып, өйрәнеп, эшкәреп, хәзер менә китап кибетләренә керсәң, ниндидер китап сата торган берәр ноктага тукталсаң, анда сихерне, бозымны ничек ясарга кирәклеген өйрәтә торган дәреслекләр шулкадәр күп. Әле ярый анда теге дәвалаучылар телендә ключ һәм замок дигәннәр бар. Әле ярый ансын бирмиләр. Ханым, сезнең үзегезнең дә әйткәнегез бар, минем өстәлемдә ята менә шушы китаплар дип әйткәнегез бар. Димәк, сез үзегез дә моңа ышанасыз? Мин әлбәттә ышанам. Ничек инде ышанмаска? Бу китаплар минем үземә җитмәгән белемнәрне бирәләр. Ягъни мәсәлән, анда вакыт як кенә авыруны үзең әбиеңнән, анда әниеңнән кергән белемнәр белән дәвалап була. Ә менә анда бик катлаулы бозым ясаган очраклар була. Моны син дә зират юлы белән эшләнә торган. Аларында әлбәттә бик катлаулы юллар үтәргә кирәк. Авыруны менә шушы бозымыннан, сихреннән арындырыр. Бу китаплар хәзерлексез кешеләр өчен бик куркыныч әйбер. Әйе, бик-бик. Куркыныч курал. Айсыл ханым, гомумән шушы ихтияҗ булмаса, тәкъдим дә булмас иде. Шулай бит. Менә соңгы вакытта хәтта шулай дип әйтәләр, кризис вакытында фарм индустрия үсә, фастфуд һәм шушы сихерчеләр, экстрасенслар менә алар бер рәттән бөтен сүсә башлый диләр. Каян килеп чыга гомумән әлеге ихтияҗ? Кеше мондай чараларга иң кыры, иң соң шиктә мөрәҗәгать итә. Бу инде авыру, бу кризис, социаль кризис, бу гаиләнең кризисы. Кешеләр чыгу юлы таба алмаганга күрә менә шушында барып егылалар. Ләкин бу безгә бер үк вакытта күрсәтеп тора. Безнең, димәк, җәмгыятебез үзе авыру. Димәк, безнең җәмгыятебездә социаль механизмнар юк. Менә шул авыр хәлгә калган кешеләргә ярдәм итү механизмы. Каты авыруга дучар булган кешеләргә ярдәм итү механизмы. Чөнки кешеләр менә шул официаль медицинадан, официаль органнардан ярдәм ала алмаган чиракта инде. Менә шушындый сихерчеләргә дип әйтим, экстрасенсларга барып егылалар инде. Айсылу ханым белән килешми мөмкин түгел, әлбәттә, җәмгыятьнең иң авыр чорында шушы хәл килеп чыга. Иң беренче мәртәбә без аның белән инде 90-нчы елларда очраштык. Шул вакытта дөнья тулып булды. Ләкин мин әйтер идем, без Госдумада утырышылар белән, мин закон өлкәсендә эшләүче буларак, аларның кабул иткән законнары белән
Кай вақытта, көбірек вақытта да келешім етірген мандыр, башқа законлар тұрында көбірек ойласын наралар деп өлетірген мандыр. Лекен мен нәрсе айтарға тілейм. Міне бұл елған мәселесіне келген вақытта, ол нендей жауаплық болырға тиеш? Ол кішінің ақшасын алу. Шылай бет, ақша алған үшін, олар ұрлаған үшін жауап берге тиеш. Машинниклық үшін дейбіз. Машинниклық ол кішіні алдау, яке оның ұшанышына күрі үлі білен, кішінің ақшасын алу деген сөз. Демек, бүгінгі күнге қадар, мен закон тарапынан, мен үшін қанунның негіз, шушы мошенничествоға шылай ма? Әйе, шушы мошенничество ол бұл өлкеге қағылмай. Не үшін дегенде кіші өзі келіп алып кетіріп бере. Хәм, мен нәрсе айтар едім. Әгер де ең башында тұрған уақытта, біздің жәмғиетте, біздің депутатларының да, полицияның да, башқаның да, іш башында тұрушыларының да шундай бір ғадеті бар. Олар жәмғиетте бұл көрінішлер ғаламат көбейіп, қорап тұралар аларыны, көзеттілер, халық көпме ақшасыз қала, халық көпме бұл кішілер өзілерінің жазаға, жазаланырға тиісті көлеген білер, оларыңа ұшанған, шоңа көре бұлдырғаны да, бұлдырмағаны да, дипломсыз да, дипломсыз да шоңын білер шығылдана. Хәміне мұнда нәрсе деп айтайлар, тегеріс үйімінден бір рационалны зерну табыра керек дейлер, ұрлық шылай бет. Мен көз алдыма кетерім, әгер де бұл закон қабыл етілсе, ол әлі бек камил де болмаса, ол мен міскін текшірушілеріні қам хүкімдерлеріні, судияларыны қызғанам бұл мүмкінді. Олар оңа әзірпті көрді. Ненде шекілері бұлға тешілай бет? Қойсы экстрасенс, қойсы сихрші, имші, тұмші, қойсы бұлышқан ма, бұлышмаған ма? Ненде дәреже айдам? Мұнда бет бір нешекте білгілі? Венер, мұнда бет әлі документ бұлығына да бір нәрсе дәселемей. Кішінің 45 документы ол әлі әнінде дипломлары бұлырға мүмкін. Қазір біз сізіні бек яқшы біләбіз печатіні бардың, бірақ қойдасы қасайтеттен әлі әнінде астрофизик, әлі әкім печатіні қойдың, мұна документіні бердің, ол кішінің документі бар. Бұл бет бір нәрседен ұлатмай. Оның күшін, кім ұл экстрасенсінің күшін өлші? Бұл бары тек опытны ел біләңгілі ғына үшіләне тұрған үш. Яғни, мәселен, мен шылай деп әйтірейдім. Мұна бет өрмәкшіден көрмәкші дейлер. Қой бір кішілер барып қойта, тірілі. Шыннан көргеннен сыңыра бөтеннер бара. Әміне бұлай газетада берілген ұл иғланнар бойынша барып, ақша әрәмейті ұл дұрыс түгіл. Мен сізнің білән келешен бұл ұшырақты. Менше мұнда критерий бір болырға тиеш, жинай жауаплығына тарту үшін ұл да болса, әгер де бұл күшінің ғамәлләрі зиян кетірсе, ауыр зиян кетірсе, күшінің сәлеметлігіне зиян кетірсе. Демек, онда нендейдір сәбәпшіл бәйләніш ұлырға дейшті. Ол шының бұл әшіғілдені, оланың ақшасын алдан, оланы алдаған деген үл біләңгіне барып, оларының қар қайсын көңкіміз кемесінің ұтыртып болмай. Оларының ұтыртып үшін әлі экспертларының нәтиесін алара керектігісі, мұнысы бұл бет шығымлы. Әлігелі Сихыршілер Европада әлік-әліктен болғаннар. Кішілер оларға бік еш мұражаға теткен. Олар мұнда қазірді бар. Гәжетлерге иғланнар беріп тұйнақ қына үшілейлер. Көптен түгілгіне кебітті, менім әнім сихыршы болылар китабына тап болдым. Китапны ұқып тұрмадым. Лекен сихыршілерінің мұнда популяр болуының бір месалы бұ менімше. Экстрасенстің бір сағаты 80 евро тұра. Кішілер нектір оларға бік еш мұражаға дейді. Хүкімет шахси шымекар боларақ тіркеліп, налог төлеген ұшырақта оларының ішенліклеріне қор. Демек, бизнес көбі қорға керек маңшылай беті. Мұны олданасын келейкен, ақшаңы түледің, өзің түлеп-түлеп түледің. Шоңа көре бірнінде башқа не болырға мүмкін түгіл. Әмекін шияғы бар, мұны дені яқтан сұмаңа нінде қораш, Рамил Хазірет. Әгер де бір кішіге де ердем етмесе, бет шынан да бұл бизнес та шешек атмасы де, халық та ермесе де. Илахи диндер, ислам дині, християн дині, яхуди дині. Бұл іштен барсы да, мұна бұл сихыршілік, яке көрешілікке қаршы. Әлбетті, мұнда сіз әтмішілі файдасы болмаса, кіші бармасы едіп. Әміне мен кетірем шынды месал, ұрланған телефонны сатай екен бірер кіші, ұрланған телефон да үшілі. Әмі ұрланған ол. Екі сен аны сатып аласың, кімдендір ұрланғаны юнерек бұл деп. Екі айтасын керек ме, мен керек кебіттегісі лицензионны. Бұл нәсі деген сөз, сіз сұрадығыз дини қанонлар бойынша, дини қанонлар бойынша күрезеші, ол қар бір кіші келгеш, сұры әтесін, әнесін, аның есімін, әбесін, бабасын, хәм біз біле, біз Құрәне кәрімнің Вақыра сүресінде Аллах тарайта істе хауада дей информацион қыр бар.
Хәр кешенең шул кырда булашагы һәм ничек нәрсә булганы хакында мәгълүмәт бар. Аллаһ тәгалә әйтә фәрештәләргә, фәрештәләр берсе белән берсе сөйләшәләр. Күрәләшенең янында булган ярдәмчеләре шушы кырга менеп күтәрләлеп, шуннан бер ничә сүзне генә эләктереп алырга илгерәләр. Һәм шуннан соң Аллаһ тәгалә әйтә Җин сүрәсендә аларны таш белән куып чирәбез ди. Шушы бер ике эләктергән сүзне алар тагын бер 100 сүз истеп, сигырчының колагына пышылдыйлар да, шуның арасында дөрес сүзләр әлбәттә бар. Әмма мәгълүмәт урланган Коръән буенча, Библия буенча һәм Тәурат буенча, бөтен өч дин буенча. Шуңа күрә файдасы да бар. Әмма аның иң зур зыяны Аллаһы Тәгалә кушкан гамәл түгел бу. Гомән диндә бармы соң менә ул бузум, сихр дигән әйберләр бар дигән әйбер бармы? Сихр турында гомумән аят Бакара сүрәсенең 102-нче аяты бөтен сихрның каян килеп чыккан тарихына кадәр Сөләйман галейсәламның Сөләйман пәйгамбәрнең үлгәненнән соң аның хакында язып, сихр китабы язып, аның тахты астына куюлы хакында бар. Ул язылган. Шуңа күрә хәтта менә Голливуд киносы да бар, Книга Соломон дип әйтәләр. Хакыйкатьтә ул Сөләйман аны язмаган. Аны язганнар кинчелек, аның вакытында аңа каршы сүз әйтә алмаучылар. Ул үлгәч язып куйганнар бу китапны, әйткәннәр, менә аның тахтасында китапны карагыз, ул шуның белән идара итте дип. Бу Коръәни Кәримдә 102-нче аят Бакара сүрәсендә. Шуңа күрә бу уйдырма гыйлем. Дини канунлар белән. Менә кайсы очракта уйдырма, кайсы очракта гыйлем. Моның турында без рекламадан соң сөйләшүбезне дәвам итербез. Татарстан Яңа Гасыр каналында таяуның нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Рекламага кадәр менә дини яктан сихр бар, аның турында язылган дип әйтте хәзрәт имә. Сихр бузумнар да бар иде. Менә бузум, сихр, күз тиюш, күрүләр. Моны төрле яклап карый башласаң, монда шу батырга мөмкин, шулай бит. Шул вакытта күбесеннән файда күрүчеләр дә бар. Тәмәк тартудан туктаучылар, аракы ишүдән туктаучылар бар. Һәм сезгә мондый кешеләр күп киләме, Фәрис әфәнде? Мен қасы яқтан болышам, мен медицина давалы алмай тұрған хронический ауруларны давалайм. Нинделер енді ол? Ярдәм итәм. Гастритлар, язвалар әйме, холециститлар, панкреатитлар әйме хронический, каритлар. Әне рәуші сіз мұны? Мен гипноз біле әшілім. Гипноз біле әшілім? Гипноз біле әйе. 32 ел енді қазір. Аллаға шүкір. Бүгін күнге қадар бір кімнің де зағифлік болғаны жоқ, бір кімнің де өлгені жоқ. 32 жыл ішім бик көп кішілеріне мен сәлеметлік, бик көп кішілерге сәлеметлік бердім. Міне экстрасенсылар шынан да бізде, сіз өзіңізді кім деп атайсыз? Экстрасенс? Мен врач-психотерапевт. Врач-психотерапевт. Диплом врачебный. Аха. Демек, сізге ол бұзымнар, олар бір сіте қора. Мен оларға, мен ғафу етсеңдер, мен Аллаһы Тәгаләгә ышанам, Коръәнгә ышанам әйме, әмма ләкин сихргә ышанмыйм. Чөнки миңа бер 50-60% кеше сихр белә килә. Мин бит сихрче түгел, мин врач-психотерапевт, мин фән нигезендә дәвалыйм. Бит килеп чыга. Менә фән нигезендә дәваламаган бер экстрасенсның фикерен белеп китик, аннары дәвам итербез. Һәр 4-нче-5-нче кеше берничә тә күрәзәче, дәвалаучы була алмый. Мин бу сүзләрне электән әйтеп киләм. Шуңа күрә әлеге законны хуплыйм гына. Көнче усал кешеләр күп хәзер. Кемгәдер бузым ясыйлар, кемнеңдер ирен тартып алырга телиләр. Ә алдануларга килгәндә, матурлык салонына яки тыш табибына барганда да, күп очракта кабул итәсе белгечнең үз эшенең остасымы юкмы икәнен белмибез бит. Экстрасенсларны рекламалауда мәгълүмәт чараларының да өлеше бар дип уйлыйм мин. Мондый тапшыруларны балалар, яшьләр дә карый. Проблема туган саен алар экстрасенсқа шаба башлыйлар бит. Хаталар, ялгышлар була, аларны төзәтә белергә кирәк. Кеше үз өстендә эшләргә тиеш. Кайберәүләрне көнгә 100-әр кешене дәвалый дип сөйлиләр. Моның булуы мөмкин түгел. Һәр кеше белән аралашу өчен бик зур көч кирәк. Көн саен йөзләгән кешене кабул итү, дәвалау физик яктан мөмкин түгеллеген аңласалар иде. Мошенниклар башта ук сездә бизем бар дип зур акчалар сорыйлар, үзләренең хезмәтләрен кишләп тагалар. Кабат-кабат килергә кушалар һәм куркыталар. Андыйларга икенче кат бармаска киңәштем.
Нешалай. Сюжет ханым Европадан берді сенеді бізіне еулайты бі тынақ қына үшіліп беталар дейді. Сіз иқтивар еттегіз ме шулсызге? Демек, мұнда чама болырға тейш, тынақлық болырға тейш. Хәм міне бұ налық түлі деген әйбірлер дә келіп кейтік қошылса, оларының саны көпке рияңға яқын закондар алмайтырып та кемірі еменімше. Міне қарақзал, бұғын күнде интернетта 10 мүңләп сайт қызмет көрсеттен әшуші өлкеді. Қайбірлері қатта клиентлар біле келішулерді түзіп қойып, ойлар дауамында олардан оқша сұғырып етілер. Қыз алдығыза кетіресі ме? Агрессив реклама деп әйтерге болады. Әйе, хәм экспертлар бәйелі ойынша маги индустриясында 800 мүң кіші жәліп етілген. Шағыштыру үшін ил бойынша дипломлы 681 мүң табиб есепленді. Астролог көрсеткіштерінің йыллық ақша иеленіші 2 миллиард долларға жетті екен. Көз алдыңызға келтіресіз ме, нендей суммалар? Һәм не үшін әлге қадар маңа дәулет қарамы, иғтибар етмей? Я болмаса ол болған һәм болашақ, дәулет аңа қарамаған, шулай болырға тиеш деп есептейсіз бе, Зүбәйдә ханым? Болғаншық суда балықны тұту бик ансат бит аны. Ол әгәр дә кеше медицина, официальный медицинадан читкә китеп қоядыр йөри икән, дәулет іш башында тұрушыларға мұндан бір нең зиянда юк, анда файдағына бар аңға. Ол неден шуңа күрә олардан әлләни ниндидер халык мәнфәгатеннән чыгып бу өлкәдә нинди дә булса законнар кабул итү халык мәнфәгатен уйлауны өмид итү минемчә ул урынсыз булыр иде бүгенге өчен барлыкта. Мин белә килешергә мөмкин килешмәскә мөмкин. Оларның да түгел бит ул. Менә телевизордан үзәк каналлардан экстрасенслар сугышы деп әйтик миндан битва экстрасенсов. Менә шундый тапшыру бара. Һәм бу закон кабул ителсә бит ул да сорау астында булачак әлеге тапшыру һәм күпләре борчыла башлаган шуның буенча. Бу кызык тапшыру чыкмаса нәрсә эшләрбез деп. Моң икенче ягы бар. Бар бит Ванга кебек танылган шундый кешеләр дә бар, аңа иң югары дәрәҗәдә кешеләр дә йөргән шулай бит. Менә үзегезнең барганыгыз бар идеме, Эльфат ханым? Минем дөрестән әйткәндә минем тәҗрибәм булды. Мин бик каты авырып киткәннән соң мине бер хәзрәт үшкереп дәвалады һәм мин ул мөгъҗизага тиңлеп аның бу әйберенең чынлап торып сихер барлыгында ышандым һәм менә аякка басарга да шушы эшкерү ярдәм итте. Менә бу эшкерүләр хәзрәт тә әйтте, эшкерүләр әйбәт. Менә менә сүз башында безнең ул хакта булды. Ул элек менә бары шәбисен дип легендаларга риваятларга кереп иткән андый әбиләр элекке борынгы заманнарда булган халык табиблары, аларга халык йөргән. Алар хәзер дә бар, Илфа. Һәр вакыт булдылар. Аларны менә хәзерге менә шушы машинниклар басып китте. Менә Зөбәйдә Нургалиевна бая әйтте, алар машинниклык монда тау булмый, алар үзләре киләләр, акчаларны үзләре бирәләр. Ләкин дәүләт моны халыкка турында уйларга тиештер бит, җәмәгать. Менә бер куллы бандитларны уен автоматларын белән чагыштырам мин бу әйберне кеше. Табып булмый дип әйтмим мин. Табырга кыен, табырга читен булачак дим. Исбатларга читен булачак. Менә бер куллы автоматларга яхшымы, яманмы көрәш бара. Онда бит менә бер нидә аңлашыла, анда бөтен нәрсәдә аңлашыла. Бу очракта менә экспертиза үзегенә ничә мең сумнарга төшәчәк. Бу бит бик катлаулы процесс. Моңа хәзер психологларны, медикларны. Законның принцибы бар. Физикларны привлекать. Гамәл белән килеп чыккан нәтиҗә арасында сәбәпчел бәйләнешенә исбат итәргә кирәк диелә. Менә моны исбатлау Әнә Айсылу ханым әйтмешли, бик күпләгән миллионлаган, ашым килмәгәрен меңләгән, әнә ничә йөз меңләгән экспертлар үткәрмичә мөмкин хәлдә түгел. Мин шуңа күрә әйтәм, ул кыенлыклар тудырачак. Әгәр безнең депутатлар уйлыйлар икән, мин бүтән сөйләмәм дә бәлки, халык мәнфәгатен, халыкның сәламәтлеген, халыкның кесәсе турында уйлыйлар икән, алар башта азык-төлек халыкка сатылып ятылган азык-төлекнең карата таләпләрне сифатлыгы, аның сифатына куелган таләпләрне закон өлкәсенә кертергә кирәк, закон рамкасына кертергә кирәк, һәм дәүләт тарафыннан каралырга тиеш, һәм медицина өлкәсендә федераль стандарт белән түгел, һәрбер авыруга индивидуаль килеп, һәрбер авыруны комплекслы карап, шулай итеп авыруларны дәваларга тиешләр. Мин сезнең белән килешәм. Сез үзегезне кем дип йөртәсез? Мин инде аның хәтле көчле дәвалаучы дип әйтә алмыйм, әмма мин миңа килгән кешеләргә ярдәм тие. Ә сез нәрсәләрдән дәвалыйсыз? Мен сезгә нәрсәләр белән киләләр? Миңа бузымнар белән килүчеләр бар. Бузымнар белән килүчеләр бар. Әйе. Балаларның пупочный грыжа дип атала инде ул медицина телендә. Күп җылаганнан бусыр килеп чыга. Бусыр авыруларын дәвалый алам, баш авыртканнарына алам мин, теш сызлаганнарына алам, һәм башкаларда бу инде авырту битеп китәләр сездә. Авырту битеп китә, әммә бит ул бер таблетка белән авырту битмәгән төсле. Энергоинформацион кырдан менә шул шуның сәбәпләрен
алып атмышы, ауру бетмиш. Ә ни дәрәҗәдә мөһим ышану? Менә әйтик, сезгә килделәр, әмма ышанмыйлар. Менә ни дәрәҗәдә мөһим ышану? Мин иң беренче сорыйм. Әгәр дә сез ышанмыйсыз икән, минем янга килеп тә тормагыз. Акчагыз нәрәм итмәгез. Сез хәтта ышанмыйча килгән очракта да мин гомумән Дева Мария, изге кыз Марияның төшләре белән дәвалыйм. Аның 77 күргән төше бар. Менә шул төшләр төрлесе төрле авырудан файда итә. Фарис әфәнде, ә сезнең чиратта ни дәрәҗәдә мөһим ышану? Ышану кирәк кеше өчен. Чөнки кеше үзенә үзе ышанырга тиеш. Миңа түгел. Миңа киләләр алар, әйме. Әгәр кеше үзенә үзе ышанмый икән, аны дәвалап булмый. Ә сез ничек айырыр идегез менә экстрасенсларны, имшиләрне, тымчыларны? Мин берсен дә айырмыйм. Мин әйтәм, мин фәкать аның білімі бар ма, оның документі бар ма, ол врач ма, оның сертификаты бар ма, оның лицензиясы бар ма. Міне шуны ғана айтар едім мен. Чөнки көбейділер, олар бик қаты көбейділер, әйме, бітінісі дәвалай башлады, әмма ләкин нәтижесі бик қаты түбен. Нәтижесі түбен. Миңа киләләр. Нәтижесі тескәре дә булырға мөмкін. Ол түбен генә ол қорқыныш түгел. Тескәре булырға мөмкін. Яңадан мен айтағап айтам, миңа киләләр, мин кешенең резерв кешеләрен уятырға ярдәм итәм. Гипноз нәтижесі ярдәмендә. Кешенең мөмкинчелекләре иксез-сиксез. Әле бер галим дә дөньяда аны өйрәнә алмаган. Минем рак галамнай музыктан дәваланып, бүгенге көндә яшиләр 90-нчы елны дәвалаган кешем. Бүгенге көндә исән. Әгәр дә шушы шул дәрәҗәдә булышса, күпме балалар шушының белән интегә? Бөтен дөнья буенча ничен соң аларны да сез дәваламыйсыз? Миңа килгәннәрен мин һәммәсен дәвалыйм. Һәммәсен дәвалыйм. Һәммәсен дәвалыйм, чөнки алмыйм мин дәвалый алмаган авыруларны. Чөнки тәҗрибәм бик зур минем. Ә сез туктатырга сорыйсызмы? Сән медицина, кайберәүләр бит медицина ярдәменән гомумән баш тартып, менә шушының белән генә дәвалау кирәк дип әйтәләр. Сез туктатуны сорыйсызмы? Мин туктатуны сорамыйм. Миңа килгән кешенең мин менә үземнең нием бар, критерийларым бар әйме, алам икән, мин аларны дәвалыйм. Бу бит бик зур җаваплылык. Бик зур җаваплылык. Мин 32 ел барып чыгам инде. Барып чыгам инде, беренче көнәкен түгел. Мин, допустим, ракны алмыйм. Мин беләм, што минем асечка булырга мөмкин. Югыйсә, беренче рактан дәвалаган кешеләрем бар. Беренче. Рак булып җитмәгәндер ул. А? Рак булып җитмәгәндер. Баш биләреннән нитеп алып, биопсиялар алып, Мәскәүгә җибәреп, монда килгән. Менә бу барсы да бер механизм түгелме соң? Менә Аллаһ Тәгаләгә бик каты ышанганнарга, Аллаһ Тәгалә, ну, алай дип әйтик инде, менә нәрсәгә ышанасың? Мен гомен әбием мине шулай дип үстерде. Бар нәрсәсенә Аллаһ Тәгалә бар, менә аңа ышанасың икән, бернинди андый әлләнди сихрләр нәрсәләр булмаячак дип, инде ышанышың көчле булса дип. Әгәр дә табибыңа ышанасың икән, табибың ярдәм итәчәк диләр. Һәм әйтик, бу очракта менә имче-тымчыларга һәм экстрасенсларга ышану, болар барсы бер механизм да эшләнеләме? Бер механизм. Боларның негізінде, бүтін үсінің негізінде бірік механизм ята. Кіші, мына шу критик ситуация ғаләккәннән соң, әгәр дә ул үзіне ярдәм итә алырлық механизмнар таба алмай икән, ул инде мына шу безысходности килеп йығыла, һәм ул нәк мына шу ышану кіші белән генә, кайбер ұшырақларда мына артық ышанып, мына шу ышану кіші генә эшләргә мөмкин. Һәм бер исключение бар дип әйтер идем, мен чынлап та мына хәзрәт әйтеп киткәнчә, без үзебезнең әгәр дә без аңлыйбыз икән, үзебезнең Аллаһ Тәгалә куллары икәнебезне һәм Аллаһ Тәгаләдән көтәбез икән ярдәмне, менә бу очракта мин уйлыйм, ышану көченнән тыш, шиксез монда да ышану механизмы эшли, моннан тыш безгә менә шул ярдәм киләчәк дип уйлыйм мин. Хәзрәт, менә монда сихрләр турында без бик күп сөйләштек инде, әмма гомумән бүгенге көндә дини яктан ничек караганда, ничек дәваланырга кирәк? Менә бары тик эш кереп кенә дәваланы була дигән сүзләр дә бар бит. Я булмаса, дугаларың үзең укысаң, үзең дә ярдәм итә аласың дигән сүзләр бар. Беренчедән пәйгамбәрбезнең хәдисе бар: "Уйны галабша яңгыры әлвей кайту хайру мин аляш". Профилактика дәваланырга караганда әйбәтрәк ди пәйгамбәрбез. Ягъни башта безнең яшәү рәвеше дөрес булырга тиеш. Бездә туклану, ислам диненең намазлары, үзенә күрә шуның кадәр файдалы баш миенә дә, бөтен суставларга, ул иртәнге намазның файдасы теге озонның таралган вакытында, иртәнге намаз вакытында, хәтта тибетның монахлары да шул вакытта ясыйлар, упражнениялар. Ягъни дин бөтенләй ул кешене сәламәтләндерү рәвеше. Әгәр дә менә шуларны үтәмәгән вакытта, яки сиңа дөрес үтәмәгән вакытта, Аллаһы Тәгаләнең кешегә килә яки бер сынавы,
яки бер газабы. Һәм менә мин әйтәсем килә, менә монда әйтүчеләр дә гипноз белән дә, менә Алланың рәхмәте белән ышану дип әйттеләр. Әмма бу урында бер төшенчәне белергә тиешбез һәрберебездә. Шифа бирүче фәкать Аллаһ. Әдәм баласы шифа бирә алмый. Рәхмәт бик зур, Айсылу ханым. Ничек уйлыйсыз, әлеге закон проекты ни дәрәҗәдә урынлы? Мин бер төрле генә әйтеп әйтә алмас идем. Чыннан да бу эш белән көрәшергә берникадәр дәрәҗәдә кирәк дип саныйм мин. Һәм шул ук вакытта бу законның, менә без законнар кабул ителә, аның Зөбәйдә апа мине раслар, механизмы юк. Аның эшләү мөмкинлеге юк. Менә шул эшләү мөмкинлекләрен дә уйлап эшләсеннәр иде. Бу закон эшли торган закон булсын иде. Безнең килеш мөмкин түгел. Чилеп эшле закон бу өлкәдә эшләмәячәк. Ә моны инде вакыт күрсәтер. Сау булашабыз, исән-имин булыгыз.